Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу ала расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әүвәл барча мактауларыбыз бөтен галәмнәрнең хуҗасы булган бер Аллаһу субхану ва тәгаләгә булып, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салават шәрифләребез, сәламнәребез, салаватларыбыз булса иде. Әүвәл Аллаһның исеме белән барыгызны да, мөхтәрәм җәмәгать, сәламлим. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ. Аллаһның рәхмәте, сәламе һәм бәрәкәте барчагызга да һәм барчабызга да булса иде. Бүген Аллаһның рәхмәте белән, Аллаһның рөхсәте белән изге, бөтен дөнья мөселманнары үткәрә торган Корбан гаетләребезгә, гает көннәребезгә Аллага шөкер, аяк бастык. Корбан гаете. Корбан дигән сүз Аллаһка якынаю дигән сүз. Ничек Аллаһка якыная алабыз? Ничек Аллаһның рәхмәтенә ирешә алабыз? Бу да, мөхтәрәм җәмәгать, уйлап карарлык һәм уйларга кирәк булган фикерләргә кирәк булган нәрсәләр. Шушы ислам динебездә булган биш терәкнең фарызы хаҗ гамәле. Бу елны, бүгенге көндә бөтен дөньяга килгән афәт, чир, авырлык Аллаһ Тәгаләнең бер безнең өчен булган бер сынавы. Уйлап карыйк, нәрсә өчен Аллаһ Тәгалә безгә шушы сынауларны бирде? Без дә Аллаһка ялварып, Аллаһка якынаеп, теләгән теләкләребезне, ниятләгән изге ниятләребезне Аллаһ Тәгалә тормышка ашырсын дип. Шушы афәтләрдән, авырлыклардан, сынаулардан хәерлесе белән чыгып, корбаннарыбызны Аллаһ ризалыгын алыр өчен, Аллаһның ризалыгына ирешер өчен чалып, туганнарыбыз белән, күршеләребез белән, халкыбыз белән берлектә, татулыкта, иминлектә яшәр өчен дога кылып, Аллаһка ялварып, Аллаһтан теләп, Аллаһтан сорап яшәүләребезне Раббул Гыйззә насыйп кылса иде. Кылган гыйбадәтләребезне, тоткан яңа гына үтте уразаларыбызны, кылган изгелекләребезне, биргән сәдакаларыбызны Аллаһ өчен, Аллаһ ризалыгын алам дип тырышкан теләкләребезне Раббул Гыйззә барысын да кабуллардан кылса иде. Мөбарәк булсын шушы бүгенге бөек изге гает көннәребез. Алдагы көннәребез һәм елларыбыз хәерле булып, гаиләләребездә иминлек, тынычлык, йортларыбызга нур, бәрәкәт Раббул Гыйззә насыйп кылса иде дип. Без дә телик, сорыйк, ялварыйк бер Аллаһка һәм Аллаһтан сорыйк. Аллаһка тапшырдык, тәвәккәлләдек. Тагы бер мөбарәк булсын шушы гаетләребез. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.